Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбыр темалар турында. 42-нче комплекста яшәүчеләр ишек алдын реконструкцияләү эшләре белән канәгать түгел. Моның сәбәпләре нидә? Тон урамын ут баганаларыннан айырганнар. Ни өчен шәһәрдәшләр караңгыда йөргә мәҗбүр? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 73 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 6 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 23 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 9773 очрагы билгеле. Аларның 8527-се терелгән, 63-е узган тәүлектә. Халык репортеры конкурсы кысаларында Зәб бистәсендә яшәүчеләр тон урамындагы караңгылык турында видео язма юллаганнар. Шәһәрдәшләр хәбәр иткәнчә, йортлар янындагы юлда бер генә дә ут баганасы юк. Яктыртуны алар инде 5 ел дәвамында көтәләр. Шәһәр җитәкчелегенә мөрәҗәгатьләр белән рәсми хатлар язалар. Әмма тон урамында мөлекегечә караңгы. Бирдә караңгы төшкәч машина астында калу куркынычы зур дип сөйли шәһәрдәшләр. Татьяна Полюсова әйтүенчә, машиналар тыгыз куелу сәбәпле җәяүлеләр машина артыннан көтмәгәндә чыгарга мөмкин. Ә бу зур куркыныч тудыра. Эта проблема, она уже существует, наверное, больше 5 лет. Обострилась, когда пару лет назад построили магазин и сделали зебру. Зебру сделали, остановочные павильоны есть, но вот этот отрезок пути, он темный. Автомобиль йөртүчеләр дә яктырткычлар булмау проблемасын таный. Здесь темно, здесь пешеходов не видно. Я как водитель, допустим, когда еду отсюда, здесь, во-первых, машина заставлена, а во-вторых, как бы люди ходят в темных куртках, их и так не видно. А тут еще не освещено, как бы их тут можно спокойно сбить. Темно там, вообще темно, неудачно, освещения не хватает. А какой дискомфорт? Пешеходы выбегают на дорогу? Пешеходы постоянно бегают. Тон урамында яктырткычларны кайчан көтәргән? Бу сорау белән без мәгълүмат сәясәте һәм җәмәгатьчелек белән элемтә идарәсе башлыгына мөрәҗәгать иттек. Действительно, по улице Тан в настоящее время нет уличного освещения. Для его обустройства потребуется ориентировочно свыше 2 миллионов рублей. Данные работы будут рассмотрены при проведении ремонта автомобильной дороги по республиканской программе дорожных работ. Тон урамындагы йортларда яшәүчеләргә юл эшләре программасы кайчан аларга килеп җиткәнен көтәргә генә кала. Ут баганалары кую мәсьәләсен киләчәктә территорияны төзекләндергәндә хәл итәргә вәгъдә иттеләр. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар. 42-нче комплекста яшәүчеләр өчен ишек алларны реконструкцияләү баш бәләсенә әверелде. Чалаларны асфальт катламының сыйфаты канәгатьләндерми. Машина юлы тарайтылган, хәтта ашыгыч ярдәм машиналары да уза алмый. Әлеге бистәдә яшәүчеләр безнең кайнар элемтәгә ярдәм сорап мөрәҗәгать иттеләр, чөнки проблеманы хәл итү мөмкин түгел. Реконструкция өчен җаваплы кешегә шалтыратып булмый диләр чалалар. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Мы ползаем ползком там. Это хорошо, что они развили, но это же ненормально. 42-15 йортта яшәүчеләр өчен беренче бузлавык чепченнан сынау булды. Валентина Ивановна бу йортта инде 12 ел яши. Һәм аның сүзләренә караганда, мондый кәкре тротуарлар бер кайчанда булмаган. Бирдә яшәүчеләр ишек алдын төзекләндерү өчен җаваплы кешене таба алмый. Невозможно узнать, кто подрядчик, кто субподрядчик. Тут, наверное, суп на суп работают еще, поэтому рабочие не знают, в какой они организации работают. Мастера тоже как-то... Если вчера я разговаривала с молодыми людьми, я так и не поняла, они мастера были или еще кто-то. Йортта яшәүчеләр белән бергә без 42-нче комплексның территориаль иҗтимагый үзидарә рәисе белән очраштык. Халык ниһаять үз сорауларын бирде һәм канәгатьсезлекләрен белдерә алды. Все вопросы на сегодня день по тротуарам, на всех домах, везде вот такая это. Вчера прошлась магазин, везде вот так вот, иду, раз и ушла. Понимаете, где тропинки... Перед каждым подъездом вот такая штуковина под уклон. Вот. У нас вообще ступеньку залили. Проблеманы хәл итәчәкбез дип ышандырды рәис, әмма эшләрне тәмамлау вакытын күчерергә туры киләчәк. Планировали якобы до 1 декабря, но с учетом погоды, я не знаю как, тем более с учетом того, что сейчас переделывать, будем их заставлять, это может отложиться часть работы на будущий год.
Поэтому просто хочу, чтобы было раз и навсегда сделано на совесть. Башкарылган эшләрнең сыйфатына 42-15 йортында яшәүчеләр генә зарланмый, күрше 42-14 йортында яшәүчеләр дә яңа асфальт катламыннан канәгать түгел. Әмма иң көн кадагындагы мәсьәлә машина йөрүлешенең тарайтылуы. Аларның сүзләренә караганда, булачак ишегалдын реконструкцияләү проекты турында фикер алышканда аларның андый теләкләре юк иде. А с другой стороны, дорогу на тоже просили расширить. Нам сделали еще уже на полметра ее. То есть мы сейчас не то что выиграли парковочные места, мы их потеряли наоборот. Основные проблемы такие. Ну, это опасно тем, что еще ночью машина паркуется и скоро не может проехать. Если пожарный однозначно уже не проедут. Хәлгә ошаклы кертер өчен без реконструкция өчен җаваплы кешеләргә мөрәҗәгать иттек. Белгечләр август аенда халык белән очрашуда тротуарны 1 метр ярымнан 1 метрда 80 сантиметрга кадәр киңәйтү каралган схема төзелгәнне аңлаттылар. Моннан тыш әлеге юл эшләре тамамланмаган һәм сыйфат турында сөйләргә иртә. На этой встрече была подписана схема благоустройства, в том числе и старшими по домам. Это уполномоченные лица от жителей. И в этой схеме была отображена планируемая ширина тротуара. Ширина дороги соответствует всем требованиям, и после завершения работы она составит 6 метров. Белгечләр аңлатканча, пандусларны урнаштыру безнең ишегалды программасы буенча эшләр исемлегенә керми. Аларны идарәче компания капиталь ремонт кысаларында урнаштыра алачак. Лилия Гатина, Диана Малярова, Айдар Мусин, яңалыклар. Өйдәге сантехника краннар ватылган очракта өйдән чыкмыйча гариза бирергә мөмкин. Шулай ук эшләрнең үтәлешен һәм белгечләрнең эшенә бәяне дә өйдән торып та биреп була. Шәһәрнең идарәче компанияләрнең берсендә торак коммуналь хезмәтләре күрсәтүе буенча электрон сервис эшли башлады. Махсус кушымта ярдәмендә йортта яшәүчеләр һәр кеше шикаят, үтенеч яки тәкъдим калдыра ала һәм якын арада әлеге гариза белгечләр тарафыннан каралачак. Еш кына идарәче компанияга гариза бирү йорт буенча җаваплыны затның вазифасына керә. Аларның күпчелеге йортта яшәүчеләрдән мөрәҗәгатьләр җыя һәм аларны хезмәт күрсәтүче оешма офисына алып бара. Мондый эш белән 39-да 13 йорты буенча өлкән Мария Комиссарова да шөгыльләнгән. Хәзер аның хезмәте күпкә җиңелрәк һәм уңайлырак, чөнки идарәче компанияга заявка бирү өчен берничә минут вакыт та җитә. Я живу на 5-м этаже. Каждый раз спускаться, одеваться. Как мы раньше ходили, заявки подавали, писали, время, очередь там ждать. Это очень неудобно. Санаулы вакыт эчендә диспетчер гаризаны ала һәм адрес буенча кирәкле белгечне җибәрә. Барлык процесс электрон форматта бирү сәбәпле йортта яшәүчеләргә идарәче компанияга офисына барырга кирәкми. Хәзер эпидемиологик вазгыять шартларында бу аеруча да мөһим. В этом приложении можно в режиме реального времени подать заявку на любые заявки, все виды заявок, отслеживать эту заявку, ход выполнения проверять и также оценить по результатам работы. Әлеге онлайн гаризаны мәхәллә идарәче компаниясе фондында булган йортларда яшәүчеләр генә бирә ала. Киләчәктә дә электрон сервислар башка хезмәт күрсәтүче оешмаларда да пәйда булырга мөмкин. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Популярные инфракрасные керамические обогреватели в Набережных Челнах. Московский проспект 128/9. Теплоэлектроцентр. Скидки и доставка на сайте esk16.ru. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23. Качественная диагностика и эффективное лечение аденомы, простатита, эректильной дисфункции. Высококвалифицированные урологи. Клиника «Урамед». Звоните 49 22 10.